Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасеншина. Футбол – это порядка 50 тысяч человек, и я уверен, что наличие вот этой инфраструктуры, и эта цифра может и удвоиться, и утроиться. Әлмәттә футбол манежы ачылды. Һава торышы үзгәрде, юл хәрәкәтләре саны артты. Bütün işteki күңел белән шатланып, йөзәргә килдек. Әлмәт моржлары кышкы йөзү ярышларында катнаша. Бүген Әлмәттә кышында газонда уйнау мөмкинлеге бирүче футбол манежы ачылды. 24-нче мәктәп янында урнашкан Алан футбол манежы ачылышында кемнәр катнашкан, без дә күреп кайттык. Бүген Әлмәт, Бөгелмә, Әгерҗе, Зәйшистайда футбол манежлары ачылды. Видеоконференция элемтә аркылы Республика президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов котлады. Республикада спорт объектларын булдыру буенча изге эш башкарыла. Бүген бездә 11 меңнән артык спорт корылмасы бар. Мондый спорт базасы безгә киң масштабларда безнең халыкны куллашларга, сәламәт булырга, спорт белән шөгыльләнергә мөмкинлек бирә, дип билгеләп үтте республикабыз президенты. У нас сегодня физической культурой и спортом занимается более 51% нашего населения. И, конечно же, вот футбол – это порядка 50 тысяч человек. И я уверен, что наличие вот этой инфраструктуры, и эта цифра может и удвоиться, и утроиться. Рөстәм Минниханов сүзләренчә, бүген ачылган спорт корылмалары футболны һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштырачак. Видеоконференциядә илебезнең спорт министры Олег Матыцин да катнашты. Республика һәр вакыт бик уңай мисал күрсәтә. Без һәр вакыт башка регионнарга дәүләт һәм бизнесның үзара хезмәттәшлеген киңәш итәбез. Президент һәм Татнефть ярдәме белән ел сайын шәһәребездә яңа спорт объектлары барлыкка килә. Аларда күп санлы балаларыбыз шөгыльләнә, ди Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов. Сегодня классные события в преддверии Нового года. Яңа ел алдыннан бүген бик шәп вакыйга. Президент ярдәме белән Әлмәт өчен яңа ел бүләге футбол манежы алды. Без аны 24-нче мәктәп янында төзедек. Ул балалар, яшьләр, футбол яратучылар белән иртәнге 7-дән кичке 9-га кадәр тулган булачак. Теләк белдерүчеләр бик күп. Чыннан да бу Нефтьбаш каласында спорт үсешенә зур өлеш кертү. Поступает огромное количество заявок. Вообще это очень большой вклад в развитие нашей нефтяной столицы, развитие спорта здесь. Татарстан Республикасы футбол федерациясе рәисе Александр Гусев бүген 5 манеж ачылу республиканың футбол бәйрәме ди. Аның сүзләренчә, футбол инфраструктурасы буенча республикабыз илдә иң яхшыларның берсе. Җәй өчен бездә 55 футбол мәйданчыгы бар. У нас 50 отделений футбола в спортивных школах. Безнең спорт мәктәпләрендә 50 футбол бүлеге эшли. Без һәр спорт мәктәбендә шушындый манеж булуын телибез. Балалар җәй генә түгел, кышта яхшы газонда шөгыльләнү мөмкинлегенә ия булырга тиеш. Так и зимой. Вот на этом таком газоне, как вот в этом манеже. Манежлар ачу тантанасы, бәйрәм программасы һәм Мәскәүдән килгән кунаклар урам футболы хәрәкәтенә нигез салучыларның мастер-классы белән дәвам итте. Мәскәү егетләре 2 көн дәвамында Әлмәт футболчыларын рухландырдылар. А мы из Москвы, мы занимаемся футбольным фристайлом, развиваем уличный футбол, популяризируем его, панофутбол и так далее. Поэтому мы сегодня здесь как гости, чтобы провести мастер-класс с ребятами. Вчера уже был у нас мастер-класс, сегодня будет. Вот. Ну и посмотреть, что у вас здесь происходит в мире футбола. Яшь әлмәтләр зур нәтиҗәләргә омтыла, яңа манеж ачылуга сөенә. Здесь очень хорошо, занимаюсь я футболом где-то 4 года уже. Здесь можно тренироваться, отдыхать. Здесь тепло и вообще круто. Мен 3 ел футбол йөрим. Миңа бик ошый. Тут очень огромное пространство, тут хорошо, тут можно бегать, набивать, играть можно. Вместе с Татнефтью цветет наш Әлмәт. Говорим от души. Синоптиклар Татарстанда көчле кар һәм буран турында кисәтеп узган иде. Бу юллардагы вәзгыятьтә дә чагылыш тапты. Әлмәт районында бер юлы берничә авария булды. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. 4 кеше 2 автомобиль бәрелешү аркасында җәрәхәтләр алган. Авария узган төнне Казан-Оренбург трассасында була. Көчле бәрелүдән 2 автомобильнең дә корпусына җитди зыян килә. Шулай ук авариядә 4 кеше зыян күрә. Икесе машина йөртүче һәм бер автомобильнең 2 пассажиры. Аларны төрле җәрәхәтләр белән якындагы хастаханәгә алып китәләр. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгына юл транспорт һәлакәтенең шаһитлары хәбәр итә.
Тагын 2 авария турында Әлмәт шәһәренең ЮХИДИ хезмәткәрләре хәбәр итә. 17 декабрьдә якынча 3 сәгатьтә Урса-Әлмәт автоюлында юл транспорт һәлакәте була. Анда 2 кеше зыян күрә. 1974 елгы Лада автомобилен йөртүче Урсала микрорайоны ягына Әлмәт шәһәр юнәлешендә юл тота. Башлангыч мәгълүматларга караганда, автоледи хәрәкәтне даими контрольдә тотучы тизлекне сайламаган, идарәне югалткан. Нәтиҗәдә каршы як полосага чыгып, Lada Granta автомобиле белән бәрелешкән. Аның белән 1980 елда туган шофер идарә иткән һәм ул каршы юнәлештә барган. Авария нәтиҗәсендә 2 машина пассажирлары да зыян күрә. Бу 53 яшьлек ир-ат һәм 7 яшьлек бала. Аларның икесен дә медсанчастька җиткерәләр, әмма соңрак баланы Ярчаллыга балалар медицина үзәгенә озаталар. Шул ук көнне 1 сәгать алданрак Түбән Мактамада Совет урамы 41 йорт каршында җәяүлене бәрдерәләр. Совет урамы буенча Некрасов урамы ягыннан барган 29 яшьлек Lada Granta автомобилен йөртүче җәяүлегә өстенлек бирми. Бу вакытта 16 яшьлек яшүсмер көйләнми торган җәяүләр кичү юлы буенча хәрәкәт итә. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә кызны медсанчастька китерәләр. Аңа амбулатор дәвалану билгеләнгән. ЮХИДИ хезмәткәрләре юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә һәм юлларда сак булырга өнди. Шулай ук гидрометеорология белгечләре якындагы 2 айда Россиянең Европа өлешендә төрле һава торышы көтелә дип кисәтә. Гыйнвар һәм февраль айларында җепселләр саны климатик характеристикадан артып китәчәк. Әмма шул ук вакытта температура 20-25 градуска кадәр булган бик көчле салкыннар чорында булачак. Әлмәт шәһәренең ЮХИДИ бүлеге материаллары буенча ясалды. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ял көннәрендә соцсетларда бөтен Россия буенча ЮХИДИ мәгълүмат системасында техник үзеклек килеп чыгу турында мәгълүмат пәйда булды. Техник проблемалар дәүләт хезмәтләре күрсәтү линиясе буенча ведомство мәгълүмат системаларының үзара бәйләнешендә килеп чыкты. Сервислар эшен торгызу өчен барлык кирәкле чаралар күрелде һәм инде бүген 20 декабрьдә эшләр тәмамланган һәм техник проблемалар хәл ителгән. Республика халкы янә Татарстан дәүләт автоинспекциясенең барлык теркәү имтихан бүлекчәләренә электрон рәвештә дә дөрес чират тәртибендә дә мөрәҗәгать итә ала. Кабул итү соңгы мөрәҗәгать итүчегә кадәр башкарылачак. Коронавирус тагын 5 татарстанлы гомерен үзгән. Декабрь башыннан бирле 112 татарстанлы COVID-19 корбаны булган, ә барлыгы 1377 кеше теркәлгән. Татарстанда коронавирус юктырының 99 яңа очрагы теркәлгән. Шулай итеп, 20 декабрьгә Татарстанда 41667 кешегә COVID-19 диагнозы куелган. Бу вакыт эчендә 34749 кеше сәламәтләнгән. Коронавирус белән бәйле тагын берничә яңалык турында Алия Байрамалова сөйләячәк. Татарстанда яңа ел төндә җәмәгать туклануы йортлары төнге 3 сәгатькә кадәр эшләячәк. Тиешле карар Татарстан Республикасы хукукый мәгълүматларының рәсми порталында басылып чыкты. Шулай ук 20 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр җәмәгать туклануы учреждениеләре төнге 1гә кадәр эшләячәк. Моннан тыш 20 декабрьдән профилактика чараларын үтәгәндә балалар өчен күңел ачу чаралары үткәрү рөхсәт ителә. Шул ук вакытта 18 яшьтән өлкәнрәк тамашачыларга керү һәм урнашу бары тик QR-кодлар күрсәткәндә генә рөхсәт ителә. Элегрәк Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина хәбәр иткәнчә, республикада QR-кодлар системасын яңа елга кадәр гамәлдән чыгармаячаклар. Моннан тыш, ул балалар бәйрәмнәренә QR-кодлы ата-аналарга гына йөрергә рөхсәт ителә дип искәртте. Барлык балалар һәм өлкәннәр яңа ел чыршылары вакытында фильтр аша узарга тиеш. Бу чарада барлык өлкәннәр дә битлекләрдә булырга тиеш. Татарстан халкы туры эфирда республикада биоресурсларның ничек саклануын белә алачак. Республикада гамәлгә ашырыла торган биологик ресурсларны саклау программалары турында иртәгә 21 декабрьдә туры эфир узачак. Татарстан онлайн эфирында халык сорауларына Татарстан Республикасының биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты рәисе Федор Батков җавап бирәчәк. Программа барышында биоресурсларны саклау, браконьерларга каршы көрәш Татарстанның кызыл китабын тулыландыру чаралары турында темаларны яктырту күздә тотыла. Шелтәрдән файдаланучылар башка актуаль сорауларда бирә алалар. Эфир 14 сәгатьтә башлана. Ул Татарстан Республикасының рәсми җәмгыятьләрендә ВКонтакте, Сыйныфташлар һәм YouTube платформасында узачак. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Согласно федеральному закону о финансовой аренде, в лизинг можно получить любые непотребляемые вещи, в том числе предприятия, другие имущественные здания. Лизинг нәрсә ул? Битин иштәге күңел белән шатланып, йөзергә килдек. Шыныккан әлмәтләр кышкы йөзү ярышларында катнаша. Әлмәттә яңа ел чыршысы ачылды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз.
Татарстанда лизинг 1996 елда барлыкка килә. Беренче булып лизинг хезмәтләрен Татарстан кеше бизнес лизинг компаниясе һәм беренче лизинг компаниясе җәмгыятьләре күрсәтә. Шул вакыттан бирле Татарстан Республикасында лизинг компанияләре саны сизелерлек артты. Аларның эшчәнлеге нәтиҗәләре күрсәткәнчә, бу базарның үсеш тенденцияләре бар. Тулырак лизинг турында алдагы материалда. Лизинг әлеге төшенчәне инглиз теленнән арендаға бирү дип тәрҗемә итеп була. Гади сүзләр белән әйтсәк, бу мөлкәтне арендалау. Тик бер аерма белән. Килешү азагында мөлкәтне аз гына суммага сатып алып була. Әмма сатып алу мәҗбүри шарт түгел. Ничек эшләргә икәнен клиентның сайлау хукукы бар. Лизинг кредитка карый отышлы альтернатива. Лизинг для физического лица удобен тем, что больше вероятно. Физик зат лизинга уңай карар алу ихтималы күбрәк булу белән отышлы. Тагын бер уңай ягы ул кредит бюросында күренми. Шуңа кеше җиңел башка кредит, мәсәлән, ипотека ала. Шулай ук аерылышу процессында лизингка алынган мөлкәт бүленми. В разводном процессе имущество, которое было приобретено в лизинг, не подлежит разделу. Милек лизинг алучыга билгеле бер вакытка алдан сөйләшенгән суммага һәм аннан соң сатып алу хукукы белән бирелә. Милекне тапшыруның барлык шартлары, аны иминиятләштерү һәм эксплуатацияләү срогы тулысынча сатып алганчы лизинг килешүендә күрсәтелә. Аңа ике як та кул куя. Лизинг берүче һәм лизинг алучы өчен нинди файдасы бар соң? Рост уровня положительных решений по клиентскому потоку, соответственно, также для юридических лиц это возврат НДС. Также лизинг дает возможность не только сэкономить на налоги на прибыль, но и на налоги на имущество. Лизинг физик һәм юридик затлар шәхси эшмәкәрләргә бирелә ала. Физик затларның яше кимендә 18 яшь, даими яки вакытлы теркәү ярты елдан да ким булмаска тиеш. Юридик затлар өчен базарда эш стажы мөһим. Согласно федеральному закону о финансовой аренде, в лизинг... Финанс арендасы лизинг турындагы федераль закон нигезендә лизингка җир кишәрлегеннән тыш предприятие һәм башка мөлкәт биналары, корылмалар, җайланмалар, транспорт чаралары һәм башка милекне алырга мөмкин. Недвижимое имущество, кроме земельных участков. Лизинг килешүе кредит процессына охшаш. Лизингка гариза тутырыла, алга таба клиентның финанс хәле анализлана, килешү шартлары языла, банк финанславын раслый, лизинг килешүе аннары товар белән тәэмин итү килешүе төзелә. Кызганычка каршы лизингның тискәре яклары да бар. Әгәр планлаштыру этабында лизинг алучы үз эшчәнлегенә финанс анализын үткәрмәсә, түли алмаган очракта түләнгән акчалардан мәхрүм калырга мөмкин. Шуңа алдан барысын да уйлап карар кабул итәргә кирәк. Алсунриева, Илдар Гимаев, яңалыклар вакыты, Луча Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасының ел студенты Россия милли премиясендә һөнәри белем бирү оешмалары арасында ел профессионалы номинациясы узды. Әлмәтне сәүдә икътисад техникумының 4-нче курс студенты Илнур Каметов тәкъдим итте һәм ел студенты 2021 Россия милли премиясе финалисты булды. Үз презентация Россиянең фәнни казанышлары, һөнәрне тәкъдир итү һәм компетентлы уен кебек катлаулы сынаулар артта калды. Бәйге Россия мәгариф оешмаларында укучыларны ачыклау һәм аларга ярдәм итү, аларның һөнәри эшчәнлектә, иҗатта, спортта, яшьләр сәясәтендә, студентлар лидерлыгында, иҗтимагый эшчәнлектә аерым казанышларын ачыклау максатыннан уздырыла. Алар җылыга караганда салкынны күбрәк ярата. Әлмәт маржлары Михаил Землянов истәлегенә багышланган кышкы йөзү ярышларын башлап җибәрделәр. Чыныккан бу ир-егетләрне, хатын-кызларын карда, ачы җилдә куркытмый. Безнең хәбәрчебез Фирая Юнусова да салкыннан курыкмыйча үзен сынап карарга булды. Тулырак алдагы сюжетыбызда. 45 лет назад, примерно вот в эти дни, учредители клуба собрались и решили создать спортивную организацию. Узган ял көннәрендә Айсберг моржлар үзәгендә Михаил Землянов истәлегенә багышланган ярышлар булып узды. Салкын суда кыенырга алар -20 градус булса да чыга. Әлмәттә Айсберг клубы оешканга 45 ел. Алар сафында 250ләп кеше бар. Иң активлары 120. Михаил Егорович Земляновны бөтен кеше бик нык яратадыр. Ул шундый зур ихтирамга ия кеше иде. Шуңа күрә аның менә шушы якты образы бөтен кешене тартадыр дип уйлыйм. Менә шул идә тик кенә ятканчы диванда кырынгынаймы? Менә шундый шөгыльләр белән шөгыльләнергә кирәктер дип уйлыйм. Чөнки ул гомерне озынайта. Тәнгә сихәт бирә, ә инде тормышыбызга ямсти. Без монда үзебезнең спорт уңышлары һәм казанышлары белән энтузиаст һәм Айсберг спорт йөзү үзәге җитәкчесе Михаил Земляновны искә алу өчен җыелдык диләр бер тавыштан сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар. Россиянең бөтен моршларда яраталар. Шуның өчен бүген монда 10 шәһәрдән җыелдылар, 10 шәһәрдән килеп җыелдылар.
Мындай безнең соревнованияларда бөтенесе һәр елны яратып киләләр безгә чит шәһәрләрдән. Михаил Егорович Әлмәт шәһәренең мактаулы гражданины, Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре. Моннан 45 ел элек Михаил Землянов һәм аның фикердәшләре җыелышып Айсберг клубын булдырганнар. Шул вакыттан башлап клуб эшләп килә. Ярышларга 10-га якын шәһәрдән yüзүчеләр килгән. Казан, Зөя шәһәрчеге, Ярчаллы, Менделеевск, Лениногорск, Чирмешән, Ульяновск, Уфа каласыннан ук килүчеләр бар. 100дән артык кеше ярышларда үз көчен сынап карады. Бүтән иштәге күңел белән шатланып, езергә килдек. Как говорится, самое главное, күңелне ачырга килдек. Күлнең суы нибары 2 градус җылы. Гөлсинә Габбасова һич салкын түгел ди. Кышкы yüзү белән 1986 елдан бирле чыныга. 74 яшендә булуга карамастан, атнасына 3-4 тапкыр күлгә килеп коена. 35 ел буена чыныгы ул үзеңдә ихтыяр көче арттыра ди. Җиңеллек, оешканлык, җитезлек, үзеңә ышаныч, ихтыяр көче тәрбияләнә. Сәламәтлек ныгый, организм чыныга. Суга кергәндә бик доканланы булса да, судан чыккан шундый яхшы, шундый күңелле, рәхәт була. Үзең шундый салкын суга кирергә ихтыяр көче тапканга күңел шатлана, үзеңә ышаныч арта. Салкын су яшәү чыганагы. Шуңа күрә дә салкын су яратучылар саны елдан-ел арта. 15 кешедән башласалар, хәзер инде 250гә тулган. Араларында беренче тапкыр килүчеләр дә бар. Салкын суда коену кан йөришен яхшырта, иммунитетны арттыра һәм гомумән кәефне күтәрә. Мин дә моржлар белән бергәләп салкын суда коенырга булдым. Җиңүчеләргә килгәндә барлык катнашучылар да үз категорияларында беренчелеккә ия булдылар. Моның шулай буласына һич кенә дә шик юк, чөнки алар барысы да инде җиңүчеләр. Бу спортчылар иң элек үзләрендә ихтыяр көче табучылар. Фирай Юнусова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 16-18 декабрьдә Казанда Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясе кубогына иратлар арасында республика турниры узды. Әлмәтнең җыелма командасы беренче урынга ия булды. 130 кг авырлык категориясендә беренче урын иясе Разик Салахов, икенче урынны алучы 65 кг авырлык категориясендә Искәндәр Муртазин, 85 кг-га кадәр авырлык категориясендә Айрат Сәмигуллин. Мактаулы 3нче урында 105 кг-га кадәр авырлык категориясендә көрәшкән Айдар Алтынбаев. Шулай итеп, Әлмәт командасы беренче Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясе кубогы иясе буларак тарихка керде. 17-18 декабрьдә Лениногорск шәһәрендә 39-нчы үсмерләр арасында грек-рим көрәше буенча республика турниры узды. Анда 220 көрәшче катнашты. Татарстанда тәкъдим итүче спортчылар Лениногорск, Бөгелмә, Ярчаллы, Яшелүзән, Казан, Чистай, Түбәнкама, Ознакай, Урысы, Баулы, Әлмәттән булса, катнашучылар шулай Можга, Воткинск, Нефтекамск, Октябрьский, Стәрлетамак һәм Салаваттан килүчеләр. Калабызны Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче 18 спортчы тәкъдим итә. Нәтиҗәдә Әлмәткә 3 бронза медаль кайта. 3нче призлы урын ияләре Алмаз Дәүләтшин, Салават Султанов, Карим Ильясов һәм Муслим Диканов. 16-18 декабрьдә Казанда республикабызның муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасы узды. 2 көндә бадминтон, шахмат, йөзү, җиңел атлетика буенча финал ярышлар узды. 2 көндә бадминтон, шахмат, йөзү, җиңел атлетика буенча финал ярышлар узды. Нәтиҗәдә Әлмәт командасы 3нче урынга лаек булды. Җырлы биюләр, әйлән-бәйлән һәм декорациялар. Шәһәр паркында яраткан бәйрәмебез яңа ел якынлашуы сизелә. Салкын шимбә кичәсендә шәһәр паркына килгән һәр кеше тылсым атмосферасына чума алды. Сәхнәдә музыкаль күңел ачу программасы узды. Балалар белән аниматорлар уйнады. Сәхнә янындагы мәйданчыкта да күңелсез булмады. Бирдә төрле уеннар уйнарга була иде. Өлкәннәр һәм балалар көч сынаштылар һәм моның өчен бүләкләр ала алдылар. Кемдер әкият һәм мультфильм геройлары белән, шулай кичәнең төп геройлары Кар кызы һәм Кыш бабай белән фото ясарга ашыкты. Бу кичтә балалар да, өлкәннәр дә яңа ел кайфы порциясын алдылар. Барысы да түземсезлек белән яңа ел шибәркәйләренең якты утлары белән балкуын көттеләр. Яңа ел шашасын ачу бәйрәм фейерверкы белән тәмамланды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.